Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Республикада диспансерлаштыру дәвам итә. 40 яшын узган кешеләргә табиблар ел сайын табиб тикшерүен узарга тәкъдим итә. Бу төрле авыруларны шул исәптән яман шешне башлангыч этапта ачыкларга мөмкинлек бирә. Диспансерлаштыруның барышы хакында киләсе язмада. Казан поликлиникасында гадәти эш көне. Регистратурада вакцина сатырга терапевтка язылалар. Табиб пенсионер Мөршидә Ибраһимова диспансерлаштыру турында искә төшерделәр. Аның яшендә тикшерүне елга бер тапкыр узарга киңәш итәләр. Сәламәтлек турында даими кайгыртырга кирәк. Күптән түгел ул зур кайгы да кичергән, йөрәк авыруыннан ире вафат булган. Авыруны иртәрәк ачыклап, дәваласалар, аның гомерен коткарып та калып булыр иде. Давление сикерә. Йөрәгем Аллага шөкер. Bugün kardiyolog әйтер анализлар сдавать иттем, bugün результатларын белергә киләм инде. Пациентларның сәламәтлеген табиблар кайгырта, диспансерлаштыруны узарга чакыралар. Тик кайберәүләр поликлиникага тикшерергә килергә бик атлыгып тормыйлар. Авырту булмагач үзләрен сәламәт дип саныйлар. Шир кинәт кенә барлыкка килми. Менә бер ирнең йөрәк кардиограммасы үзе зарланмаса да, тест йөрәгендә проблемалар булуын күрсәткән. Именно это ЭКГ у нас снято мужчине 50 лет. У мужчины здесь выявлено при первичной диагностике нарушение ритма сердца, которое в обычной жизни пациенты не ощущают. Менә бу яман шиш буенча амбулатор ярдәм кабинеты. Бер хатын-кыз күкрәгенең рәсемен күрсәттеләр. 2 ел элек барысы да яхшы булган, ә менә быелгы анализлар күкрәктә үзгәрешләр булуын ачыклаган. Мондый мисаллар да җитәрлек. Соңгы стадиядә яман шишне авыл җирендәге хатын-кызларда күбрәк ачыклыйлар. И что мы имеем? Опухоль достаточно уже крупных размеров. Мәсәлән, авылдан килгән бер сыер савучы хатынга сыер типкән була. Башта ул моңа игътибар итми, бер кадәр вакыт узгач җәрәхәтләнгән урында шеш барлыкка килгән. Казанда 2020 елда диспансерлаштыруга 83 мең кеше килгән. Аларның күпчелеге хатын-кызлар. Башлангыч стадиядәге яман шиш авыруларын ачыклау очраклары теркәлгән. Иракларда да, хатын-кызларда да кан әйләнеше, эндокрин системасы, сулыш алу органнары, нерв системасы авырулары ешрак очрый. Хәзер шәһәр һәм район поликлиникаларында пациентларны 18 яшьтән башлап көтәләр. Диспансерлаштыруны һәр 3 ел сайын узарга кирәк. Ә менә 40 яшын тутырган кешеләргә табибка күренергә ел сайын килергә кирәк. Тикшеренү өчен бернинди куркыныч юк. Поликлиникаларда ковидтан тиешле саклану чаралары күрелә. Диспансерлаштыруның кирәклеген һәркем аңларга тиеш. Авыру ни кадәр иртәрәк ачыкланса, аны дәвалау да шул кадәр җиңелрәк була. Фәнис Мөхәммәтов, Алмас Хакимов, Татарстан яңалыклары. Соңгы 3 елда Татарстанда илкүләм проектларын гамәлгә ашыру өчен 88 миллиард сум акча тотылган. Шуның 65 миллиард сумыннан артыгы федераль бюджеттан. Быел республика 11 федераль программаны үтәүдә катнаша. Эшләрнең ничек барышы турында киләсе репортажда. Я сам балалар бакчасында менә ярты елдан артык инде нәниләрне 3 телдә сөйләшергә өйрәтәләр. Иртәдән кичкә кадәр инглиз, татар һәм рус телләрендә җырлыйлар, уйныйлар, үзара аралашалар. Төрле телләрне өйрәнү өчен махсус җайланмалар белән җиһазландырылган лингофон кабинеты да бар. У нас даже ребенок в выходные и то хочет в садик приходить. Татарстанда 3 елда 12 меңгә якын урынга исәпләнгән 50 балалар бакчасы төзелгән. Быел демография, торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектлар буенча 16 йорт төзелә. Төп бурычларның берсе бакчаларда ясли төркемнәрен арттыру. Всеми ставит задача, чтобы мы помогли. Без төбәкләрдә балаларны урыннар белән тәэмин итәргә булышабыз. Әлбәттә, федераль ярдәм барыннан да элек яшь ярымнан алып 3 яшькә кадәрге балаларга юнәлдерелгән. 187-нче лицейда безне кадетлар башка сыйныф укучылары каршылады. Укучылар әйтүенчә, монда күңелсез дәресләр юк. Стандарт булмаган методлар белән өйрәтәләр. Психологик ушану бүлмәсе, бассейн, кино кабинеты бар. Барысы да кызыклы. У нас расставлены стойки с настольным футболом, с настольным теннисом. Билим бирү учреждениеларыннан тыш зур Казан бөҗрасында карадылар. Аны имин сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча 1 елда төзделәр. Хәзер Вознесение трактын коралар. Шәһәрдә М7 федераль трассасына яңа чыгу юлын төзиләр. Национальный проект – это прежде всего не приведение автомобильных дорог.
İlkülən proyekti boyunca birinci jiratda avtomobil yolların tiyişli xəllək getirüğünə tügül, kişilərə oңайлы transport infrastrukturaсын buldurуда ol. Медицина университеты үшін Эдис медицина компаниясында яңа мөмкинлекләр тудыралар. Студентлар операцияны уен аша экранда ясый, барлык процессны да сиземлиләр. Халыкара кооперация һәм экспорт илкүләм проекты ярдәмендә роботлар бөтен дөнья буенча халыкара күргәзмәләрдә катнаша. Соңгы пункт хәзерләүчеләр кооперативы булдыру. Бу саганы атлап күрүгә шалфей, канәфер, ромашка үләннәре исләре белкереп тора. Монда шәй үләннәре саклана. Аларны илнең 60 төбәгенә кече, урта һәм шәхси эшмәкәрлек инициативасына ярдәм илкүләм проекты буенча тараталар. Киләчәктә мондай җыелмалар даруханәләрдә дә сатылырга мөмкин. Это очень хорошая идея для того, чтобы вот такой нелекарственный продукт. Bu бик яхшы башлангыч. Дару үләннәре белән табиблар да яхшы таныш булырга тиеш. Бу зур индустрия. Дарухана оешмалары, дистрибьюторлар менә дигән ил продуктын тарату буенча шундый мөмкинлеккә ия. Быел Татарстанда 11 илкүләм проект буенча 45 төбәк программасы гамәлгә ашырыла. За 3 года мы на реализацию Проектларны гамәлгә ашыру өчен 3 елда 88 миллиард сум тотылган. Шуның 64 миллиард ярым сумы федераль бюджеттан. Ел ахырына кадәр 192 капиталь төзелеш һәм юл хуҗалыгы объекты, шул исәптән социаль инфраструктура объектлары файдалануга тапшырылырга тиеш. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бүген Кариев театры бинасында 31-ші Татар яшьләре көннәренең тантаналы ачылышы була. Әлеге чара төрле төбәкләрдә, илләрдә таралып яшәүче татар яшьләрен туплаучы, аларга яңа мөмкинлекләр бирүче мәйданчык. 5 көн дәвамында татар яшьләре өчен мәгълүмати лекцияләр, татар теле дәресләре, вокал, журналистика, тарих, кул эшләре һәм башка өлкәләргә бәйле остаханәләр үткәрелә. Шулай ук яшьләр өчен мөһим мәсьәләләр турында фикер алышулар, кичке чаралар һәм проектлар белән танышу. Татар яшьләре көннәре лидерларын билгеләү каралган. Чараның төп максаты Россия Федерациясенең төрле төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче татар яшьләре арасында милли кыйммәтләрне үстерү, туган телгә һәм халкыбыз тарихына кызыксыну уяту. Кыш гриппы куркынышы булу сәбәпле йорт кышларын вакытында чалу хәерлерәк. Көзге чорда күчмә кышлар җылы якка киткәндә, кыш гриппы таралу куркынышы арта. Йорт кышларына инфекция үтеп кергән очракта аларны яндырырга туры килә. Зур комплексларны да кертеп Татарстанда 18 миллионга якын кыш исәпләнә. Фермер һәм шәхси хуҗалыкларда кыш гриппыннан саклану дәрәҗәсе түбән, кышлар сулыкларга да төшә. Кышларны ябык сарайларда тотарга, аларның үлеме күзәтелсә, ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Исегезгә төшерәбез, узган ел Мөслим, Чүпрәле, Яшьлүзән, Буа районнарында кыш гриппы чираклары теркәлгән иде. Сентябрь башында Россиянең кайбер төбәкләрендә кыш гриппы чираклары ачыкланган. Татарстан мөселманнары дини нәзарәте ак кәгазьгә яңа тормыш дип исемләнгән республика күләм хәйрия акциясын игълан итте. Акция барышында Аллаһ исемнәре, Коръән аятләре, хәдисләр кергән кәгазьләрне дә җыю оештырыла. Акция 29 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Иске кәгазьләрне җыюдан кергән акча дини нәзарәтенең Зәкят хәйрия фонды карамагындагы авыру балаларны дәвалауга тотыла. Узган елларны әлеге акция республика районнарында да зурлап үткәрелде. Макулатура экранда күрсәтелгән адрес буенча эш көннәрендә көндезге сәгать 1-дән кичке 6-га кадәр кабул ителә. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Төзекләндерелгәннән соң ачылган Мөхәммәдия мәдрәсәсенә быел 70 шәкерт кабул ителде. Шушы көннәрдә әлеге шәкертләргә иң кадерле бүләкләр тапшырылды. Хәйрия чарасында катнашкан иганәчеләр кемнәр һәм нинди бүләкләр тапшырылганын хәбәрчебез Айзилә Батырханова күреп кайтты. Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясының хәйрия проектлары берничә юнәлештә алып барыла. Әйтик, Татарстан Республикасы сәүдә үзәкләрендә намаз уку бүлмәләрен оештыру, авыл имамнарына финанс ярдәм күрсәтү, халык арасында дини гыйлем тарату буенча гаилә дәресләре уздыру. Күптән түгел Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 620 мең сум күләмендә садака тапшырды. Собирали деньги целенаправленно для мәдрәсә Мөхәммәдия. Айдар Шахимәрдәнов сүзләренчә, хәйрия эшчәнлегенең өстенлекле юнәлеше мөселман белем бирү проектларына, мөселман уку йортларына һәм ислам фәннәре буенча белем бирүче укытучыларга ярдәм итү.
Садака хисабына Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарафыннан 5 төрле китаптан торган дәреслек комплекты бастырылган. Аны шәкертләргә Татарстан мөфтие җитәкчелегендә дин әһелләре тапшырды. Рәхмәт, Аллаһ разы булсын дип әйтәбез. Чөнки безнең галимнәребез дә әйткән, әгәр дә галимнәребез һәм эшмәкәрләребез берләшсә, җыелса, бер фикергә килсә, иншалла динебез үсәчәк, алга барачак. Чөнки акча гыйлем белән бергә булганда үсеш булырга тиеш. Мәдрәсәгә заманында Әхмәт бай Хөсәенов, Габдулла Үтәмишев исемле байлар ярдәм иткән. Мөхәммәдия шәкертләре арасында бәлки Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин, Салих Сәйдәшевләр үсеп чыкмас, әмма ислам дине белгечләре булачагына шигебез юк ди Зөлфәт хәзрәт. Һәр елны без уку әсбапларын алыштырабыз. Чөнки уку әсбапларының үзенчәлеге біз аларга анда язырга мөмкинчелек бирәбез. Бу аның шәхси китабы булырга тиеш. Һәм ул анда үзенең беркетмәләрен язып куйган әүвәлге китапларны карасак, анда бәлки алар арасында шундый галимнәр, мәрҗәниләр кебек зур галимнәр булып китәрләр. Аның шушы укыган китаплары дип ул шуның үзенең китабы үзендә калсын өчен. Әлеге дәреслекләр нигезендә шәкертләр гарәп телен өйрәнә. Аллаһның рәхмәте olsun. Мен үзем Чувашия Республикасынан килдем. Бик шатмын. Безгә шайтырып спонсор иткән өчен китапларны иншаллах яхшы укып чыгарга барыбызга насип итсен. Бу безнең сыйныф, безнең 40 кыз укый. Һәрбер безгә инде китаплар бирделәр. Бу инде безгә бик зур ярдәм. Мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе ярдәмендә мәдрәсә шәкертләренә парта, урындык кебек сыйныф җиһазлары сатып алынган. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Казан Аграр институтында йөзем күргәзмәсе үтте. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалдинов репортажында. 13 ел дәвамында йөзем күргәзмәсе Россиянең төрле төбәкләр йөземчеләрен берләштерә. Күргәзмәдә катнашучылар һәрберсе 10ннан артык йөзем төрен алып килгән. Виноградарство сейчас очень активно развивается, и в том числе... Йөзем үстерү бик актив үсеш ала. Беренчедән, йөзем үстерү кешенең сәламәт булуына булыша. Икенчедән, йөзем үстерү кешене берләштерә. Йөзем үссә, Россиядә үсәчәк. Электән иң олы, иң бай шәһәрләр йөзем үстергәннәр. Минемчә, йөзем ул көч. Кайбер йөзем төрләрендә ананас һәм бөтнек тәме сизелә. Йөзем уңышын күрергә килүче тамашачылар йөземнәрне авыз итеп кенә калмады. Теләүчеләр йөземнең үсентәләрен сатып та алды. Мен хәзер инде мин 5-6 ел тотам. Беренче башлаганда мин интернеттан кызыклы мотор фотолар күреп башлаган идем. Хәзер инде мин бүген һәр рәт буенча үттем. Һәр виноградардан сорадым, аларның иң яраткан сортларын инде һәм аларны фотога төшереп алдым, язып алдым. Мин дә ул сортларны утыртырга тырышам. Ел сайын үткән күргәзмә яңа йөзем сортларын ача. Үстерү үзенчәлекләрен ничек итеп кышка әзерләнергә кирәклеген өйрәтә. Бүгенге мероприятие Идел буе Мәскәү виноград җитештерүчеләрен, виноград үстерүчеләрен җыю безнең инде традицион мероприятие. Бу 13нче ел уздырылып килә бездә. Менә ул соңгы 2 елда ул яңа форматта, аның масштабы да зурайды. Безнең шартларда да менә дигән сорт виноградлар үстереп була. Алар бик тәмле, бик матурлар, ире, төрле сортлар бар. Кайберләрен татып карасаң, әле ул көньяктан кайткан каядыр көньяктан килгән виноградларга караганда тәмлерәк тә, баллырак та, карап торырга һәм ашарга да күңелле. Йөзем үстерү тармагында да Татарстан елдан-ел уңышларга ирешә. Йөзем күргәзмәсе шуның бер дәлиле. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.